Yürekler aşkına, көңелләр таша, тагын хисләр яңа мастак авылына алып килә, туган якка, туган илгә. Бүген безнең сыйныфташыбыз Римма үзенең олы бәйрәмен, 60 еллык юбилеен билгеләп үтә. Хәтта авылдан китүенә бер гомер дип башлана әлеге котлау сәламе. Шабаева Римма Ришат кызы 1963 елның 7 апрелендә Яңа Мастак авылында бик көтеп алынган бала булып туа. Чөнки 2 улдан соң гаиләдә әти-әнисенә сөенеч, шатлык булып кыз да туды. Әнисенә бик зур ярдәмче, сабыт-саба юарга да, идән юарга да, бакча куярга да, йомыш йөртергә дә шәп булды. Бик тырыш, бик уңган кызчык булып үсте ул. Уку вакыты да җитте. 1970 елның 1 сентябрендә барчабыз да мәктәп бусагасында таныштык. Без 1 сыйныф укучылары булдык. Уку белән бер рәттән безнең Римма спорт белән шөгыльләнүче кыз иде. Мәктәпнең горурлыгы булды. Төрле узышларда 1 урынны яулап кайта иде. Римма безгә бик яхшы, бик ярдәмчел дуска әйләнде. Шулай итеп еллар узды. Мәктәп еллары артта калды. Без таралыштык, аерылыштык, елаштык. Бүген хөрмәтле сыйныфташыбызны котлап, бүләгебезне, теләкләребезне ерак Псков шәһәренә юллыйбыз. Бүгенге көндә Римма гаилә корып шунда яши. Кадерле без сине ихлас күңелебездән бу бәхетле көнең, 60 яшь тулган бәйрәмең белән котлыйбыз. Сиңа һәр вакыт яхшы күңелле, сабыр, кешелекле, олы җанлы, ягымлы дус булып калуыңны телибез. Алдагы тормышың кайгы-хәсрәтсез үтсен. Сәламәт бул, матур гомер ит. Балаларыңның, якыннарыңның, оныкларыңның, дусларыңның игелеген күреп, һәр вакыт шулай изге, сабыр, шат күңелле булып озак яша. Тормыш юлын үз син шатлык белән, авырлыклар юлдаш булмасын. Озын юлда баскан изең калсын, вак яңгырлар аны юмасын. Котлы булсын бәйрәмең, тыныч булсын күңелең, шатлык, сөенечләр белән тулы булсын гомерең. Ямьле еллар, ямьле көннәр телибез чын йөрәктән. Һич кичекми чынга ашсын безнең күркәм теләкләр. Хөрмәтле Римма Ришатовна, матур юбилейгыз мөбарәк булсын. Алдагы музыкаль бүләкне дә кабул итеп алыгыз. Бәхетле булыгыз. Kanatları tayana hava ağınlarına, kışları tayana havağa emin tuğanlarıma. Kışları tayana havağa emin can dostlarıma. Dostlarım, tuğanlarım, tuğanlarım, dostlarım. Dünyada var şaklarımda bin sizini unutmamın. Dünyada var şaklarımda bin sözünü unutmamın. Kış kanatları kağına, yağmur bulutlarına. Yağmurlar bulup yağasız siz benim umutlarıma. Yağmurlar bulup yağasız siz benim umutlarıma. Dostlarım, tuğanlarım, tuğanlarım, dostlarım. Dünyada var şaklarımda bin sözünü unutmamın. Dünyada var şaklarımda bin sözünü unutmamın. Talpınıgan kışlarday bulsun birden köngüllerimiz. Dost tuğanlar bilen olsun bәхетле günlerimiz. Dost tuğanlar bilen olsun bәхетле günlerimiz. Dostlarım, tuğanlarım, tuğanlarım, dostlarım. Dünyada var şaklarımda min sözünü unutmamın.
çaklarımda, beni sözünü unutma.